Xayrlı irteler, xayrlı günler. Biz bugün irteden gittik әле Kur'an meclisine. Etiyimden sınırsı bugün Kur'an okuta. Şunda jıyılışıp şırıp gittik әле ауылдан Озан қаласына. Минем каналыма язылсагыз һәм лайк куйсагыз, мин сезгә шундый зур рәхмәтле булыр идем, дусларым. Нинди тәмлешкәр монда. Монда үземнең китабымны таптым әле. Әтинең сеңлесенең токмашын күреп кайтып утырам әле. Тагын берәү бар икән аны. Монда кешеләр күрсәтүе. Сәлам. Гел күрешеп булмый. Менә шулай туганнар белән җыелышып, Коръән мәҗлесләрендә күрешеп, аралашып, бергәләшеп, рәхәтләнеп сөйләшеп утырырга яратам мин. 3 көнлек дөнья бит, кадерен белик. Симурау япай икебезгә яшел күлмәк алып кайткан ише әле. Син аны күптән ташлагансыңдыр. Бирапарга ашка киеп бардым бер көннәр. Zaman запущен сене уже кайтарып кайтарган. Тегене билет югалмый, кайтырга уже мөмкинлек юк. Бетте. Шуннан аннан соң бер елдан ары яңадан ачылган, бер ел кайта алмый жатты. Бер елдан ары законча ачылган. Аннан соң шул билеты белән Казанга кайтты. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما. Менә монда аштан соң өләшергә шундый тәмлешкәләр ясаганнар. Максимнар качкачы. Менә шулай бик матур гына бүгенге көндә узып китте. Ош мәҗлесендә булып алдык шундый матур гына. Сөйләшеп, аралашып. Шундый бәйрәмнәр кирәк инде ул.